Хөрмәтле телевидение хезмәткәрләре, безнең гаиләбездә зур байрам. Яраткан тормыш иптәшем, әсәебез Аккелдина Рита Хәсән кызының туган көне дип башлана безнең адреска килгән котлау сәламе. Ул 1984 елның 30 сентябрендә үзебезнең Күгәрсен районы Воскресенка авылында Искужиндар гаиләһендә тәүге бала булып дөньяга килгән. Ата-әсәһенең куанысына бик теремек, шул ук вакытта 7 кыз бала булып үсә ул. Мәктәптә тырышып укый, төрле сараларда ла әүдем катнаша һәм 11 сыйныфты тамамлагач, Салават калаһындагы медицина училищеһына укырга инә. 2005 елда кулына диплом ала. Шул ук елның яйында озак кына дуслашып йөргәндән һуң без һөйгәнем менән сәстәрде сәскә бәйләнек. Ата-әсәйләребез безгә гөрләтеп туй үткәрде дип дәвам итә тәбрик һүзен Рита Хәсән кызының хәләл ефете. Гаилә коруыбызга быел 14 ел булды. Аллага шөкер, әлеге көндә үзебез дә атай-әсәй 2 ул үстерәбез. Егетләребез Рамазан 7 класста, Фидан 5-лә тырышып укып йөриләр. Күз тимәһен, гаиләбез тату. Кәләшем 12 елдан артык һаулык һаклау өлкәһендә, ягъни Аралбай авылы фельдшер-акушерлык пунктында фельдшер булып эшләй. Үз авылды хезмәтләндерә. Бик яуаплы ла тыңгыһыз да уның эше, әмма ул һайлаган һөнәрен яратып, намус белән башкара. Авыру кешеләрнең хәлен сак кына еңеләйтә алһам, улардан рәхмәт һүзен ишетһәм, шул миңа иң зур баһа ул. Мин дә уның эшен аңлайым һәм кулымдан килгәнчә ярдәм итәргә тырышам. Борынгыларның катынды мунса ташы иткәндә, йөзек кашы иткәндә ир дигән әйтемнәре менән тулыһынча килешәм. Матурым, һиңа авыр сакта ягымлы һүз таба белгәнең өчен, улдарыбызга яхшы әсәй була белгәнең өчен, тәмле аштарың, йылы кулдарың өчен мең рәхмәт әйтәм һәм исән һау, озын гомерле булуыңды, минең янымда тормышымды ямьләп, кояштай балкып торуыңды, парлап бергә балаларыбызны үстерергә насип итһен Ходай дип теләйем. Шулай ук рәхмәт һүзләрен кайным һәм кайнәмәлә еткерәм. Миңа шундай акыллы кыз үстереп биргәннәре өчен. Юбилеең мүбәрәк булһын, туган көнең менән алтыным. Иң изге теләктәр менән тормыш иптәшең Филүс, улдарың Рамазан һәм Фидан, Аралбай авылы. Ошындай һүзләр менән тамамлай котлау сәламен якындарыгыз һәм моңлы йыр тапшыруыбызды һорайдар. Рәхим итеп тыңлагыз. Минем жанымның яртысы, яшисең йөрәгем түрендә, нур сибеп барасы юлыма, балкыйсың күңелем күгендә, мин сине гомерем буена, ашыклап барырмын җилләрдән, өзелсә барасы юлларың, үрәрмен мин күпергелләрдән, мин сине гомерем буена, ашыклап барырмын җилләрдән, өзелсә барасы юлларың, үрәрмен мин күпергелләрдән. Аyrılmaz парканна, бер кемдә керелмәс арага, хәсрәтне бүлләрбез икегә, чит ятлар тосалса ярага, мин сине гомерем буена, ашыклап барырмын җилләрдән, өзелсә барасы юлларың, үрәрмен мин күпергелләрдән. Дөнья бу бармы юл гел тигез, шатлык бар тормышта кайгы бар, ал кояш булып мин балкырмын, күгеңне капыласа